Сәлам, малайлар һәм кызлар, сезнең белән мин Айваз Садыров. Беләсезме, соңгы айда меңләгән татар Яндекс, YouTube, Google'да Илһам Шакировның җырларын, аның биографиясын, интервьюларын эзләде. Илһам Шакиров турында күп әйтелде, аның иҗатына күптән бәя бирелде инде. Аның турында күп санлы, матур күләмле китаплар язылган. Тик аудиториягә, бигрәк тә яшь аудиториягә мәгълүматның җиңелрәк форматта бирелүе кирәк. Шушында мин Илһам абыйның зур күләмле, матур биографиясын, тормыш йөрен сөйләргә җыенмыйм. Бара аның иҗаты турында популяр рәвештә, ягъни гадиерәк итеп сөйләп, үзем тап булган кызыклы фактларны, һәм әлбәттә инде аның иҗаты турындагы кайбер үземнең күзәтүләремне дә сезнең белән бүлешергә телим. Илһам Шакиров тимерче гаиләсендә туа. 2 яшьлек вакытта аның әтисен халык дошманы дип кулга алалар. Бала чакта прокурор булырга хыяллана. Шул рәвешле аның гаиләсен рәнҗеткәннәрдән үч алырга тели. 3 яшьтә җырлый башлый. Бу сәләт аңа әнисеннән килә. 5 яшьлек вакытта ачтан үлмәс өчен чабаталар үреп сата. Мәктәптә математика белән физиканы ярата. Бу фәннәрне классташларына караганда яхшырак белә. Укытучы булырга теләп Алабуга пединститутына бара, ләкин аны укырга алмыйлар. Соңрак моның сәбәбе халык дошманы улы булуда икәнлеге ачыклана. Армиядә хезмәт итми. Аны музыка училищесыннан мондый талант югалырга тиеш түгел дип военкоматка хат язып алып калалар. Илһам Шакиров Казан консерваториясына авылдан килеп укырга кергән беренче студент була. Илһам абый өчен модник булган. Үз заманы өчен бик стильле киенгән. Костюмнарын сайлап кына алган, хәтта олыгайган көннәрендә дә шушы статустан баш тартмаган. Мондый алсу төстәге спорт костюмы кайсы җырчыда булган икән тагын? Өйләнмәгән, балалары юк. Үзе әйтүенчә, моңа сәбәп яшь вакытындагы хыянәт. Илһам Шакировның мәхәббәт линиясын еш кына Әлфия Авзалова белән бәйлиләр. Әлфия апаның кызы бу турыда менә нәрсәләр сөйли. Мама очень хотела, чтобы он стал ее мужем. Когда он ей предлагал жениться, она не совсем рассмотрела его в качестве этого кандидата, потом очень жалела, мне кажется, всю жизнь. Ул татарчадан кала рус, башкорт, үзбәк, казах, Азәрбайҗан телләрендә җырлаган. Үзе көйләрдә язган. Танылган Идел буе каеннары хите көе нәкъ Илһам Шакировныкы. Худсоветтан устын өчен үзе язган кайбер көйләрне халык көе дип күрсәтә торган булган. Илһам абыйның шаярта белү сыйфаты, юмор хисе аерым озак сөйләүгә лаектыр. Телгә ул бик оста булган. Бер цехта эшләүче җырчыларга, артистларга төрттүреп берәр нәрсә әйтү буенча аңа тиңнәр булмаган. Әйтик, таланты белән артны кайрылып тормаган бер артистның бүген начаррак җырладым бугай, тавышым сәхнәдә югалды дигәнгә җавап итеп, булмаган әйбер югала алмый дип җавап кайтара ул. Теләсә нинди сорауга тиешле сүзләрен табып, урынында җавап кайтару сәләтен ул беркайчан да җоймаган. Илһам абый, шулай да менә шул гашыйк булу хисе ничек булып исегездә калды? Синдә ничек, миндә дә шулай. Үзен мактаганнарын яратмаган. Һәм үзе әйтүенчә, аны мактый башласалар, ул бу җирдән тизрәк кашу ягын караган. Илһам ага татар теле, аның торышы, киләчәге турында уйлаучылар арасында гел беренче булган. Татарлар саны кимүгә, катнаш гаиләләр саны артуга һәм тамашачыларның сирәгәюенә нык борчылган. Аның бөтен тормышы татарның татар булып калуына багышланган сыман. Башкарган җырларын да ул еш кына нәкъ тә шушы принциптан чыгып сайлаган. Олыгайган көндә дә экспериментлардан курыкмый. Әйтик, 2007 елда Татар җыры фестивалендә бик еракта идек без җырын рэпер Шакур белән рэп форматында башкара ала. Мин кайтырмын берәр көнне, мине каршы алыр көз. Мин кайтырмын һәм сөйләрмен бик еракта идек без. Илһам Шакировның 80 яшьлек юбилеен Рәсәйнең иң данлыклы Кремль сараенда уздыралар. Әйе, золотой граммофоннар уздыра торган Мәскәүнең иң затлы купшы залы. Мэтрыбызны котларга хәтта Йосиф Кобзон да килә. Исегезгә төшерәм, Кобзон үзе узган елның августында дөньядан китә. Соңгы елларда Илһам Шакиров Альцгеймер шире белән авырый. Бу шир бик күп бөек шәхесләргә хас. Сәясәтчеләр Уинстон Черчилль, Маргарет Тэтчер, актерлар Шон Коннери, Питер Фалк, без аны лейтенант Коломбо дип беләбез, Раднер Муратов, монысы инде безнең Василий Алибабаевич һәм башкалар.
Илһам Шакиров үзенең 84 яшьлегенә төгәл бер ай кала. Әлфия Авзалованың туган көненең 2нче көнендә дөнья куя. Аның белән саубуллашу Казанның опера һәм балет театры бинасында уза. Аны үз башкаруындагы Мәңгелеккә китеп барам җыры астында алкышлап озаталар. Әйтеп узуымча, Илһам Шакиров бик җыр телле кеше булган. Хәтта үлем турындагы сорауга да ул шаярып җавап биргән. Ул бөтен кешегә дә килә торган нәрсә. Бер сиңа гына килеп башкаларны калдырса, еме? Рәнҗерин. Күңелгә ятмас. Табигый әйбер. Табигый әйбер куркыныч түгел. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Казанда тиздән төзеләчәк 3200 кеше сыйдырышлы концерт залына Илһам Шакиров исеме биреләчәк диде. Беләсезме, шушы мәгълүматларны эзләгән арада минем үземнең дә Илһам Шакиров белән фотографиям бар икәнлеге искә төште. Әлеге фотографияның миңа ничек кадерле икәнлеге турында сөйләп торасы юктыр. Чөнки күп кенә артистлар да шундый фотография барлыгы белән мактана алмыйлар. Аңлавыгызча, Илһам Шакиров кабатланмас тавышлы искиткеч җырчы гына түгел, киң кырлы, җыр телле, үз фикерле, интеллектуаль шәхес, философ та. Әлеге видео ошаса аңа лайк куй һәм дусларыңа да җибәрергә онытма. Чөнки Илһам абый Шакиров шәхесе турында без күбрәк белергә тиеш, аны күбрәк өйрәнергә тиеш. Бу чыгарылышым шуңа бер этәргеч булсын иде. Минем калган видеоларны YouTube каналымда карый аласыз. Шуңа күрә каналга язылырга да онытмагыз. Пока.